Xayrli kun, hurmatli jamoat. Mana fursatdan foydalanib туган телебез хакында икенче бүлекне чыгарасым килә. Татар халкында әйтем бар. Туры әйткән туганны ярамаган ди. Шуңа күрә менә килә яткан монда. Әйтәм, кемдер карыйдыр да. Моны нәрсә дип атыйлар хәзер? Маргинал дип. Халыктан аерылган имеш, бүленгән маргинал дип. Мәсәлән, бер блогер булса, ул маргинал, аны халык бик күп карамый ди, шулай ди. Шунда сорау бирәсем килә. Мәсәлән, TikTokта анда әшәке нәрсәләр куялар, нәрсә, аны хатта караган санын әйтә алмыйм. Менә лайклар куйганнар йөзләрчә, меңләрчә, хатта меңләрчә лайклар куйганнар. Карый башласаң, бер ул әйтәләр бит урыс телендә, ни уму, ни сердцу ди. Шуң кебек хатта бер тәрбия итә бер файдалы киңәш бирә торган бер чыгарышлар юк. Шунда халык хатта күңел ачым дип керә дә, әллә нәрсә караган була. Шундый нәрсәләрне инде шуларны күп кеше карый дип, ул әллә бер укытучы әйттем вакытында, мин ди, мәсәлән, күпме киләсез ди аудиторияга, исем китми. Мине игътибар белән тыңлаганыгыз миңа кадерле ди. Шул кебек, мәсәлән, видео ясый, миңа ул кадерлерәк. Күп булмаса да, алар игътибар белән тыңлаганнары хатта миңа алар кадере күбрәк. Инде калганнары карамаса да, игътибарсыз калдырса да, аларга бик исем китми. Шул менә мин элек гел, мәсәлән, Таҗикистан халкы хакында, алар хакында видео ясаган идем. Бераз менә яхшы яктан күрсәтеп, мәсәлән, тормышларын әңгәмәләшеп карасам, хатта 2000, 3000 кеше карый, 4000, 5000 лайклар йөзләрчә дә була. Инде турдан туры менә алдым да, мәсәлән, тотындым да ясадым инде. Менә базардагы җимеш, кипкән җимешләр, шулар хакында. Менә бу апалар, алар шул җимеш ярата бит без. Әти-әни мәрхүм өлкәнәйгәч, гел шул Үзбекстаннан җимеш, кипкән җимеш килсә, шатланып, шундан чәй эчәләр. Менә шул җимеш дигәч, апалар да монда күзгә төште шул ук. Инде мин анда алар хатта сатылмый ди, зарлана, бераз безне мактап куй әле ди, күрсәт әле безнең ди саткан товарыбызны ди, менә шушы җимешләрнең файдасын әйтте. Кешегә файдасы. Мин аны беләм, мәсәлән, әгәр дә белем аз булса, сәламәтлек саклау яныннан, анда ягыннан мин анда хатта инде нәрсә дип әйтәләр урысча, соловьем заливается, шун кебек булбул, сандугач кебек сайрап мактар идем. Менә алыгыз бик яхшы дип. Бераз бит медицина алып баргач газетта, анда беләсең, анында мәсәлән ул шикарлы. Элек мәсәлән мин үзем аладырым, нидән базардан бал күп итеп ашыйдырым шикар урынына. Миңа бер вакытта әйтә бер бал сатучы, ул да бит шикар ди, син бик алданма ди. Инде зыяны булмаса да, инде Аллага шөкер, үземнең кайфым яхшы. Җәяү йөрим, йөгерәм, хатта менә 50 минут барган җиргә бер көн элекме йөгереп бардым хатта шул җирне. Инде хәзердә йөгерим дигәнем, кояшка каршы йөгерәсем килә. Күзләргә файда килсен дип, чөнки халык белми ул. Менә безнең вакытында бер эшмәкәрне алдылар да азаттан мәхрүм итеп тотып тордылар. Җинаятчылар
ақша талап етіп, ол әлі екі атнамы көзіне нәрседір нетіп урап, қараңғыда тұтып, шақ шултығы көру деп айтылармыз, зрение нәрсе, шынардан шақ айырылмады. Чүнки ол көздің ішінде анда тігі гүл аз болса да әлләнди бактерия бармы, хатта нәрсәме, алар әгәр дә кеше құяш нуры булмаса, күзе бузыла икән ул ди. Хатта менә электән бит әле караңгы бүлмәдә утырганнар, әле бездә бит буштан бушка татар халкында әйтмәгәннәр бит. Көн күрсәтмәгәннәр дип. Көн күрсәткән ул мәсәлән хәзерге шул көн түгел, көн ул менә хәзер мен сезгә борынгы татар халкының тілінде күнні деп нәрсе деп атаганнар. Менә ул күн. Күрдегезме? Балкып тора. Шул күн деп атаганнар. Шуңа күрә күн багыш дип атаганнар. Күн багыш. Күнне, ягъни кояшны бага имеш, карый, артыннан бара. Шул теге мәсәлән түрк кардәшләребездә дә мәсәлән гүнәш диләр. Бездә күн дигән арда г. Шуңа күрә гүнәш дип атыйлар алар. Гүнәш, мәсәлән, кояшны гүнәш дип әйтәләр. Бу инде кыру сүзе бик зур булып китте инде. Кичерегез, мин тел хакында сөйлим дигәнем. Шул мәсәлән безнең халкыбыз, мин шул теге җитмәгән җирләрне әйтеп китим әле. Теге сухофрукты дип атыйлар. Кипкән ниләр, җимешләр. Нинди файдасы бар, нинди зыяны бар. Мен урыс телендә алып аны бирдем инде. Бераз инде дулкынланып анда хатта да кертеп җибәрдем. Шунысын төзәтеп куйдым мин теге описание дигән шунда хатта язып куйдым. Кай җирләр хата. Ул геләләр өйрәнгәннәр. Алар халыкны мактаган, мактамаса да әле ризыкларны тик мактап кына торган. Алар меңләрчә, 5000 хатта караучы буладыр. Йөзләрчә лайк куялар. Бу юлы мин аның теге урысча әйтмешли достоинства, недостатки шул. Кайсы яктан файдасы бар, кайсы яктан зыяны бар. Кырын җимешнән шуны әйткәнем. Ошап җитмәгән, әмма игътибар белән караганнар. Кичәме, 3нче көнме төшергәнем. 3нче көн минемчә ие. Бер тәүлек дәврендәме инде 2 тәүлектә була инде 1100 кеше караган, хатта тагы карап яталар дип уйлыйм. Менә шуны әйтәс килә. Кешенең теләчәге буенча итеп булмый. Мәсәлән, ул кызык-мызык дип куйда имеш, кызык-мызык дип кеше күп карый дип шатланып йөр. Үзең син максатыңа ирешмисең, максатым миндә нинди хәзер мәсәлән телебез саклау турында ата-аналарыбыздан безгә шул теге инде калган шул нәселдән килгән шул мәсәлән нәселләр буенча, буыннар буенча килгән телебездән башка нинди менә мәсәлән бар шул безне теге милли аңны саклый торган, милли аңны уята торган, әле мин хатта сөйләгән бит әле Кипр утравында сөйләп киттем, алар сугышка эләккәннәр 70нче ел башларында шулай дип. Шунда оныткан, кызганычка каршы әйтергә, туган тел аркасында менә, туган тел безне берләштерә. Менә икенче төрле карагыз, менә бу күренешкә мәсәлән. Мин килермен дә мәсәлән утрауга, татарча белмим, әле вакытында минем белән укыган Хамат Нурова дигән булган бер кыз булды. Ул 2 тапкыр мин беренче кергәндә киреп киттем укырга. Ул теге 3нче тапкыр тик баргач кына кергән. Шунда татарча белми икән, инде урысча гына Казанга җибәргәннәр аны теге яхшы укый дип. Студентларның язы дип, студенческий весна. Шунда Казанда бу татар кызы килгән икән дип,
аны қаршылап алғанлар. Шулай яқшы гына сұрашалар екен татарша. Ул тик татарча белмим дигәч, тегеләр Казанда хатта шул студентлар аны ачуланып ди, түбән бәя биргәннәр ди. Мин шунда кирәге мин караучы булып бирдем. Шунда мин мәсәлән ичмасам үз акчама барып кайтсам да буладыр Казанга. Чөнки мин туган телемне яратадырым, беләдерим, аны белән сөйләшәдерим туган телдә. Шул туган тел мәсәлән мин белмәсәм, ул Кипр утравына барып татарча белмим дип дисәм, төркчә белмим дисәң, алар аңларлар. Татарча белмисә, алар бигрәк тә минем абруем шул ук төшерие. Алар мен белән белмим, урысча сөйләшсәм кем белән дә берсе дә белми хатта. Шуңа күрә әйтәсе килә, җәмәгать ул әни мәрхүм әйткән сүзләре бер кирәкмәгән дә бер кирәк була ди. Шунысы әйтәдер, бик яхшы, теге мин вакытында анда-санда чыгарадыр татар халкының әйтемнәре бераз шундый ничек инде ямсызрак алар. Ямсызрак рәвештә, шунда да хак сүзләр, мәсәлән, әни мәрхүм әйтәдер, тышканда күт кирәк, тышмаганда ни кирәк ди. Шун кебек, мәсәлән, син үзеңне татар итеп санасаң, син инде ничек тә булса туган телеңне белергә тиеш. Хатта кайсы вакытта ул синнән кеше көлә дә ала. Чөнки нинди татар инде син телеңне белмисең дип. Хәзер инде дөньяда ул теге глобализация карамастан милләтләр берләшеп, төркемләр, мәсәлән, һәр кайсын үз телендә сөйләшкәнен хөрмәт итәләр. Без инде анда, мәсәлән, шулай белмим дип торсаң, анда сиңа икенче караш була. Менә ул шул адәм баласы бер кайчан да уйламый. Хатта әйткәнем, мин Татарстанга килгән чакта, мин инде авылда үскән, күбесенчә анда урыс, бераз казак халкы, Мордва урыслашып беткән, украиннар урыслашып беткән, бер тик татар. Шунда да әти-әни безнең рәхмәт таләп итеп безне урысча сөйләшкәндә тыялар, урамдамы, мәктәптә урысча сөйләшең дип кычкыралар. Шуңа күрә без татар телен саклап калдык. Инде мин анда Татарстанга килгәнем эшкә кайсы вакытта сөйләшәм, аптырап калдым. Беренче тапкыр килгәндә шул мин татарча белмим дип мактаналар, сокланалар, горурланалар, үзләре белән үзләре сокланалар. Әллә берәүгә ярыйсы киләме шулай мин белмим дип имеш. Ул вакытта бит шундый төп сәясәт булды партия фирка тарафыннан, бердәмлектә имеш, единый общий советский народ дип. Шул теге кеше, әгәр дә ул теге аргументлары җитмәсә, ул кайсы вакытта шуңа күрә бүтән дуслары арасында берлектә булыйм дип, хатта куллану түгел, туган телне белмим дип, мине үзенеке икән дип санасыннар дип, хатта шулай телне дә кулланмыйчы, ул теге әле алгыс кылычны, мәсәлән, кайсы вакытта пычакмы нәрсәме кулланмаса, кеше нәрсә белән ул чири башлыймы. Шуң кебек, мәсәлән, телдә әгәр дә кеше кулланмаса, онтыла. Шуңа күрә һәр чакта да кешегә исендә тотырга кирәк. Хәзер чит илләргә бара, мәсәлән, ул сорыйлар, син хатта туган телеңдә белмәгәч инде сиңа карашың нинди була? Менә мин былтыр белмим нинди сәбәп булды. Мин бераз Казакстанга барганда, ике өлкәдә булдым. Миңа ул теге сөйләделәр, анда хатта ди полициялар аларны ди акча таләп итәләр, бирмәсәң тагы бәйләнәләр, тегеләй булай дип. Ул минем теге паспортымны карады. Мин инде казакча сөйләдем. Ул тегеләй карады, булай карады паспортымны. Инде анда бәйләнергә сәбәп булган, шунда карамастан
бу татар. Анда һәр кешенең эчендә прокурор утыра һәм адвокат утыра. Ул инде эчендәге прокурор әйткәндер, әйдә бу юлдагы кеше бераз тәртипне бозган вакытында нигә нәрсә дип әйтәләр, регистрацияны узмаган, әйдә аны мәсәлән акчалата штраф ясык дип. Икенчесе адвокат утыра аның мәсәлән эчендә әйтә. Бу бит татар кардәшебез. Бу бит бер кандагы халык. Ул бит үз телендә сөйләшә. Ул бит телен сатмаган. Ана хатта паспортында да урысча әйтмешли вкладыш татарча, Татарстан гербы белән татар телендә язылган. Нәрсә ул миңа хакында сөйләп бирер менә үзен татарлар арасында. Мин татарча сөйләштем, казак егете мине штраф белән акчамны киметте дип. Шулай дип әйтәм. Юк, ул бераз уйлап ярый диде дә мине җибәрде дә куйды. Менә шуны әйтәс килә. Җәмәгать ул хата эшләгән кеше шул туган телен белмәгән. Менә мин хәзер кызганычка каршы мин монда сәүдә үзәгендә әле эшләрем бар. Шуңа күрә мин хәзер шунда кирип чыгам. Минем теге бер җирдә тараканнар бер шикаядыр. Миндә түгел бүтән җир. Шуңа күрә мин аларга бер дару алырга тиеш. Соңыннан бәлки дәвам иттербез. Бу менә тел буе турында бик күп сөйләмәдем инде. Гафу итегез. Инде киләсе чыгарышта бәлки булыр ул. Сау булыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.